Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Үлемгә китерүче авария, исән калучылар нинди хәлдә? Шоуның 65-нче комплексында мәгариф учреждениесе төзелеше дәвам итә. Хәзерге вакытта онда эшләр нинди этапта бара? Үлемгә китерүче авария фаҗига төндә Актаныш районында М7 трассасында була. Бирдә корбаннар да бар. Зыян күрүчеләр ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә һәм Шоллы Кама балалар медицина үзәгенә китерелә. Алар хәзер нинди хәлдә? Бу хакта тулырак алдагы материалда. Авария төнге 12 сәгать 39 минутта юл эшләре башкарылган урында була. Беренчел мәгълүматлар буенча 36 яшьлек Kia машинасы йөртүчесе куркынычсыз тизлекне сайламаган һәм юл кыймасына бәрелгән. Нәтиҗәдә каршы як полосага чыга һәм мен йөк автомобиле белән бәрелешә. В результате 8-летняя девочка-пассажир погибла на месте. Водитель, отец ребенка, скончался при доставлении в больницу. Мать и еще двое детей, 2 и 12 лет, с травмами и госпитализированы. Обстоятельства произошедшего выясняются. 42 яшьлек пациент ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә иртәнге сәгать 3-кә китерелгән. Табиблар әйтүенчә, хәле авыр дип бәяләнгән. Ей была оказана вся необходимая помощь, осмотр всех специалистов, хирургами, травматологами, нейрохирургами. Она была взята в операционную, проведена диагностическая лапароскопия. Остальные специалисты также оказали необходимую помощь. В данный момент она находится в реанимации, состояние ближе к средней степени тяжести. Хәле яхшырган очракта аны палатага күчерергә планлаштыралар. 2 һәм 12 яшьлек балаларга килгәндә Шоллы табиблары яшь пациентларны балалар республика хастаханәсенә юллаган. Детей эвакуировали в город Казань. Ребенка 2 лет на реанимобиле, а 12-летнюю девочку вертолетом санавиации. Татарстан Республикасы буенча Ичке эшләр министрлыгы дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыра. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолның 65-нче комплексында мәгариф учреждениесе төзелеше дәвам итә. Ул 42-нче мәктәптән ерак булмаган урында сафка бастырыла. Укучылар инде быел 1 сентябрьдә парта артына утырыр дип планлаштырыла. Хәзерге вакытта онда нинди эшләр бара, мәктәп нинди булачак? Бу хакта киләсе материалда. Хәзерге вакытта мәгариф учреждениесендә төзелеш монтаж эшләре бара. Металл конструкцияләр монтажлана, фасад, түбә, эчке һәм тышкы инженерлык челтәрләрендә эшләр алып барыла. Беренчедән 3-нче катка кадәр эчке эшләр башкарыла. Школа будет оснащена актовым залом на 306 мест, большим спортивным залом, обеденной зоной на 612 мест, а также баскетбольной площадкой. Общий объем выполнения работ составляет 63%. Яшьлек микрорайонда төзелеш актив алып барыла. Биредә балалы яшь гаиләләр күп. Шуңа күрә 42-нче мәктәпкә йөкләнеш зур. Много и маленьких детей, которые идут в 1 класс, по 16 классов набирают каждый год. В принципе, нужна. Так бы учились 3-ю смену, вот старшие дети у нас. Семей молодых очень много. Я считаю, что действительно школа крайне необходима. Так как наша 42-я школа переполнена, мы также ходим в эту школу, там же учимся. И нам на линейке в том году говорили, что если оттока учеников не будет, то дети будут учиться в 3 смены. 3-нче смена бетереләчәк, яңа мәктәп 1 сентябрьгә үз ишекләрен ачыр дип планлаштырыла. Нормативный срок строительства 18 месяцев. Мы строим школы менее чем за 9 месяцев. Понимая, что 18 месяцев мы строить не можем. Не можем не потому, что не можем, а потому что нужна школа не на следующий год, а в этом году. Так ведь, да? Поэтому мы спешим, торопимся. Ну и абсолютно правильно торопимся. Мәләкәс Аръягы микрорайонында да мәктәп төзү күздә тотыла. 39-нчы мәктәптә 2640 укучы белем ала. Бу сон 1224 булырга тиеш. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Мәхәббәт һәм тугрылык өчен кичә гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне уңайыннан тантаналар сараенда Шоллы гаиләләренә медальләр тапшыру тантанасы булды. Аларны шәһәр мэры Наил Мәхдиев бүләкләде һәм котлады. Ләкин бу әле барысы да түгел. Бәйрәм кунакларын күп кенә сюрпризлар көтте. Барысы турында җентекләбрәк алдагы минутларда сөйләрбез.
Медальләр тапшыру алдыннан тантаналар залына Мендельсон маршы астында милли костюмнардан бер юлы 3 пар кірді. Алар 8 июльдә гаиләләрен теркәде. Яшь парлар бер-берсенә туган телләрендә татар, удмурт һәм башкорт телләрендә мәхәббәтләрен белдерде. Onları исем кушу тантанасы узды. Мәсәлән, Гайнетдиновлар гаиләсендә Нурихан исемле уллары туган, әнисе Булиннар гаиләсе кызларына Сәйдә дип исем кушты. Это имя означает «счастливая» и наделяет свою обладательницу любознательным характером. Бәйрәмнең көтелгән өлеше мәхәббәт һәм тугрылык өчен медальләрне тапшыру. Бәйрәмдә 9 гаилә бүләкләнде. Алар арасында Салиховлар да бар. Танил Сибирянович Сабантуй гүзәллек конкурсын булдыру башлангычында торган талантлы җитәкче. Бәйрәм чараларын үткәргәндә баш режиссер, сценарист һәм алып баручы Светлана Юрьевна рус җырларын башкаручы гомум шәһәр чараларында актив катнаша. Һәм менә алар инде 42 ел буе кулга-кул тотынып тормыш сукмагыннан баралар. Сер нәрсә инде кайчагында теге кайнаган чаклар булаймы, үзеңне кулга алып, тыеп, әгәр дә инде җайлашсаң, бер-береңә таба алсаң, уртак тел яшәргә була, шулай бит. Хәзер Аллага шөкер, яшәү өчен, матур яшәү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Юк бардан тавыш, агызык чыгармыйча гынаймы, ипләп кенә балаларга, оныкларга сөенеп яшәсәк, Аллага шөкер, тормыш матур. Иң яхшы гаиләләрне шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та котлады. Лучшие человеческие качества, которые присущи каждому из нас, это любовь, уважение, семья являются основополагающими в любой семье, в любом сообществе, тем более в таком городском сообществе, как город Набережные Челны. Шәһәрнең иҗат коллективлары да Чаллы халкын котлады. Бәйрәм ахырында гаиләләргә истәлекле бүләкләр һәм мәхәббәт һәм тугрылык өчен медальләре тапшырылды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шолда Беларус ая киемнәре һәм төрек текстиле ярминкәсе барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен берничә 100 пар ая киемнәре, шулай ук мендәрләре, юрган һәм башкаларны. Муса Җәлил урамы 55Б үзәк сәүдә үзәге элеккеге Балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Хәзер төрек текстиле артыннан чит илгә очарга кирәкме, чөнки кояшлы Төркиядә Билек шәһәрендә җитештерелгән комплектларны Яр Чаллыда да табарга мөмкин. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используются полотна с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на квадратный метр, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Күргәзмәдә төрек тукымасының күп төрле ассортименты тәкъдим ителә. Одеял һәм мендәрләр, карават комплектлары, пледлар һәм башкалар, күп кенә шоулар аларның сыйфатын һәм уңайлыкларын бәяләргә өлгергән инде. Вчера по совету продавца приобрел себе подушку. Сказали, что она снимает стресс и дает возможность хорошо выспаться. Думал, что шутят. Но действительно проснулся полный энергии и сил. Решил приобрести себе еще 4 подушки. Себе, маме. Подушки очень отличные, всем советую. Шулай ук Чаллы халкы үзләрен Белоруссиядән килгән сыйфатлы, уңайлы һәм ышанычлы аяк киемнәре белән дә сөендерә ала. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясенең зур сайлау мөмкинлеге беркемне дә битараф калдырмаячак. Вообще белорусская обувь нравится многим. Мы почему и пришли, вот искали, где еще есть белорусская обувь. Почему-то не нам, может быть, люди не знают еще, не нашли. Вот пока вот единственный магазин, вот мы вернулись опять сюда и все-таки купили здесь. Белорус аяк киемнәрен һәм Төркия тукымаларын сатып алырга ашыгыз. Адресы Муса Җәлил урамы 55Б үзәк сәүдә үзәге элеккеге Балалар дөньясы бинасы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Интерьер классической мебели располагает к отдыху как никто другой. Сделайте себе подарок в салоне МИАС Мебель. Дом мебели, Московский, 161.